Туган көннәр, гомер бәйрәмнәре елда килә, шулай әйләнеп, менә тагын бер ел үтеп китте, еллар чылбырына бәйләнеп. Чыннан да әле яңа гына кебек 2020 елны каршы алган идек. Инде аны да озатып, 2021 елга да аяк бастык. Яңа ел безгә бары тик куанычлар, сөенечләр генә китерсен. Бәрәкәтле, мул тормышларда куанып яшәүләр язсын. Якын кешеләр белән сөенеп гомер итик дип бүгенге эфирыбызны да башлыйбыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Матур котлаулар, тәбрикләүләр бүгендә үзләренең туган көннәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлланыр. Инде иң беренче тәбрикләүбез Дамир абый Миннегалиевка юлланыр. Туган көнең котлы булсын, сине котлап карлар яусын. Туган көннәрне котларга үткәрергә насыйп булсын ел сайын. Ак чәчәктәй карлар яуган, бар җиһан паклыкка төренгән иң матур бер чорга туры килгәндә, әтиебезнең туган көне. Аның 80 яше. Чыннан да бүген без иң изге теләкләрне кушып, 6 гыйнварда үзенең юбилейын билгеләп үтүче кадерле кешебез Миннегалиев Дамир Миннегалим улын тәбриклибез. Нәкъ 8 дистә ел элек 1941 елның 6 гыйнварында Азнакай районы Сорлы авылында Миннегалим һәм Кәшифә Миннегалиевлар гаиләсендә дөньяга аваз сала безнең газиз кешебез. Тумыштан ук Ходай аның күңеленә иман иңдергән, кешелеклелек орлыкларын мулдан салган. Ата-ана, туганнар хакын хаклап яшәүче, изгелек төшенчәсен яшәү максаты итеп куйган олы җанлы, зур хөрмәткә ия булган кадерле кешебез ул барыбыз эчендә. Үзенең хезмәт юлын бик яшьли малай чактан ук үгезләр җигеп Ак елгасыннан колхоз малларына су ташудан башлаган карусыз кыю әтиебез тормышта да сынатмый. Үзе төшкәч, яше җиткәч, шофер һөнәрен үзләштереп руль артына утыра. Озак еллар колхозда председательне йөртә. 1991 елдан пенсия яшенәчә колхозның склад мөдире булып хезмәт куя. Әтиебез нинди генә эшкә алынса да булсын дип, ялт иттереп эшләп куя торган төгәл таләпчән ир заты. Шуңа күрә хезмәтенә карап, хөрмәтен дә татып яшәгән кеше ул. Үзенә тиң яр итеп Башкортстан ягында туып үскән Флора исемле гүзәл кызны сайлап бер дә ялгышмый әтиебез. Чөнки әниебез барлык татар хатын-кызларының иң гүзәл сыйфатларын үзенә сеңдергән. Үзе чибәр, үзе тыйнак, үзе уңган хатын-кыз була. Аларның саф мәхәббәтеннән шушы җиргә без 4 бала, 2 ул һәм 2 кыз туганбыз. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны һәр чак түгәрәк диләр. Без нык нигезле, түгәрәк табынлы гаиләдә канат чыгарып, улы тормыш юлына аяк баскан бәхетле балалар. Әти-әниебез безнең өчен һәр яклап яшәү үрнәге булдылар. Әтиебез безне эш сөяргә, гадел булырга өйрәтте, борчуда да, шатлыкта да безгә терәк булды. Һәрберебезне укытты, кеше итте, улы тормышка юл күрсәтте. Язмыш сынаулары гына олыгайган көннәрендә үзен аямады. Иңгә иң куеп яшәгән әниебезне көтмәгәндә, уйламаганда бездән тартып алды. Тик әниебезнең якты истәлеге һәр вакыт безнең күңелләрдә. Әтиебез безнең көчле кеше. Янында шанычлы балалары булганга күрә, ул авырлыклар алдында тез чүкмәскә үзендә көч таба алды. Әле бүгендә улы Әмир килене Миләүшә белән аңлашып, бик тату гына гомер итәләр. Әтиебез бүгенге көндә бик бәхетле кеше. Аның 4 баласы гына түгел, 7 оныгы, 4 бәләкәй онык чыгы да бар әле. Кадерле әтиебез безнең гомер юлын якты өлге итеп алырлык, күпләргә үрнәк булырлык син. Гомерең мактаулы хезмәт юлы белән үрелгән, безгә биргән яхшы тәрбияң өчен дә мең рәхмәт үзеңә. Бүгенге күркәм юбилейың белән ихластан тәбрикләп, сиңа җан тынычлыгы, тән сихәтлеге теләп калабыз. Балаларыңның күңел җылысын тоеп, үз күзләрең белән күреп, үз аякларыңда җиргә нык итеп басып йөреп, безне сөендереп озын-озак яшәвеңне телибез. Чәчләреңә шал керсә дә, син бит безнең йөрәк түрендә. Озак яшә әти авырмыйча, син дөньяда безгә бер генә. Без бәхетле әти син булганга,
балаларым дип üzülüp торганга рәхмәт әйтеп баш иябез сиңа, әтиебез. 80 яшың тулганда. Иң изге теләкләр белән улларың, кызларың, киленнәрең, кияүләрең, оныкларың һәм оныкчыкларың диелде әлеге матур котлау хатында. Шушындай котлау сүзләренә әлбәттә без дә кушылабыз. Юбилейгыз котлы булсын. Тормыш юлларын үткәндә син әти миңа үрнәк, киңәшемдә, сердәшемдә һәр чакта ныклы терәк. Юатасың авыр чакта, бүлешәсең шатлыгым, иретең күрә белергә бу дөньяның ваклыгын. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Мөһим кешем яшәвемдә син ул әтием, һәр вакытта янәшәмдә яратканым газизем. Гомер бирсен Ходай сиңа, саулыктан аермасын, парлап очкан канатларга давыллар кагылмасын. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Кадерле күзләреңдә бәхет нуры сибелсен, шатлыклардан сөенештән гомер юлың үрелсен. Изге теләк йөрәгемдә, бу җырымда хисләрем, мине бәхетле син булганга озак яшәткән. Диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Шын йөрәктән горурланып рәхмәт диям әтием, нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем. Нәктәсем булганың өчен кадерле кешем минем, кадерле кешем минем. Озак Алдагы күркәм тәбрикләү хаты үзенең юбилейын, олы бәйрәмен билгеләп үтүче Миннәкыя апа Хөсәйновага юлланыр. Әнкәйләрдән үрнәк алабыз без. Әнкәйләрдән күчә тыйнаклык. Безгә гомер биргән әнкәйләргә исән чакта һәйкәл куярлык. 6 гыйнварда
Үзенең күркәм бәйрәмен билгеләп үтүче тыл хезмәтчәне, хезмәт ветераны, СМУда озак еллар намуслы тырыш хезмәт куйган, 1986 елдан бирле лаеклы ялда булса да, безнең һәрберебез өчен үрнәк булып гомер иткән газизебез, бу тормышның якты кояшы булган бердән-беребез Хөсәйнова Миннә Кыя Шакир кызына 6 гыйнварда 90 яшь тула. Кадерле әниебез, әбиебез, сине чын күңелдән шушындый матур бәйрәмен 90 яшың белән тәбрик итәбез. Әйе, әле кайчан гына 1931 елның 6 гыйнварында дөньяга килгәнсең. Инде кай арада шул еллардан соң күпме гомер узып, бүген инде син безнең янәшәдә 90 яшеңне каршы аласың. Лениногорск районы Алтай авылында гаиләдә 4нче бала булып дөньяга килгән әниебез. Әнә шулай 5 бала тупырдап үскәндә сугыш башланып, аңа укырга мөмкинлек булмый. Ул елларны ул колхозда эшли, өлкәннәргә ярдәм итә. Әнә шулай кеше яшьтән үк өлкәннәр кул арасына кирип эшкә өйрәнә. Әтиебез белән яшьлегенең матур чорында 1951 елда кавышалар һәм Чиста якларында нефтеразведка ягына да чыгып китәләр. Шулай да 1957 елда Азнакайга кайтып төпләнәләр. 3 бала тупырдап үсә шушы матур бәхетле гаиләдә. 1953 елда кызлары Фәния дөньяга килә. Аннан инде сөенеч арты сөенеч булып, 2 уллары Илдар һәм Илгизләре туа. Әниебезгә әлбәттә тормыш җиңелләрдән бирелми шул. Ачысын да, төшесен дә күрә ул. Әниебез олы йөрәк бик тә уңган булган хатын-кыз. Әнә шуңа ул бүгенге көндә дә якын кешеләре, таныш белешләре һәм безнең алда зур хөрмәт казанган үрнәккә лаек. Әтиебез белән алар бик озак бер-берсен хөрмәт итеп, матур, тату булып, гаилә үрнәге булып яшәделәр. Тик нишлисең? Сөенеч арты сөенеч кенә килми шул. Тормыш кайгы хәсрәтләре белән дә безне сыный. 2009 елда гаиләбезгә олы кайгы килде. Әтиебез безнең арадан китеп барды. Озак та үтмәде, кайгы арты, тагын кайгы. Илдар белән Илгиз дә китеп бардылар. Әниебезгә әлбәттә бу сынауларны, бу авырлыкларны кичерү җиңелләрдән булмады. Тик шулай да, әни, син үзеңдә яшәргә көч таптың, сынмадың, сыгылмадың. Бүгенге көндә мин кызыңа терәк булып, таяныч булып яшисең. Бары син булганда гына, миңа әле ничә яшь булса да, мин һаманда бала булып калам. Әнием, кадерлем, зур рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Үстергәнең өчен, кеше иткәнең өчен генә түгел, бүгенге көндә дә янәшәмдә булганың өчен рәхмәт сиңа. Дөнья нуры биреп үстердең, назыңны кызганмадың. Барысы өчен дә Аллаһ Тәгалә сиңа шиксез рәхмәтләрен яудырсын иде. Аппак карлар әни, бүләк итсен сиңа җылылык һәм күңел аклыгы. Без якыннарың белән бергә куанып каршы ал син һәр елыңны. Барлык яхшылыкларың, киңәшләрең, изге гамәлләрең, сабырлыгың һәм ярдәмең өчен дә мин әни сиңа шиксез бурычлы. Кышын яуган ак карлар бихисап булган кебек, сиңа да бетмәс, төкәнмәс шатлык, куанычлар тели күңел. Шушы сихри мизгелләр йөзләреңдә бары тик нур гына балкытсын. Киләчәктә дә без якыннарыңнан игелек шәфкать күреп, тормышка куанып, сау сәламәт булып, бәхетле көннәрдә хәерле озын гомер итүеңне телибез. Ягымлы көләч йөзеңнән шат елмаю бер вакытта да китмәсен. Һәр яңа көн сиңа сөенечле мизгелләрне күбрәк бүләк итсен. Гомерләрең әле озын булсын әни. Бәхетләрең булсын гомерле. Җирдә булган бөтен изгелекне бирсен Ходай сиңа бу көнне. Син бит кадерлебез, безнең өчен кояш, синнән нурлар алып яшибез.
озак яшә, сәламәт бул, иң кадерле якын кешебез. Сине яратып, хөрмәт итеп, шушы көннәрдә дә бәхеттә яшәүеңне теләп, тынычлык һәм иминлек теләп үзеңә кызың Фәния, киявең Рифгать, оныкларың Раил Гөлназ, Рөстәм, Марат һәм Юлия Биелде тәбрикләү хатында. Әлбәттә, без дә шушындый матур котлауларга кушылабыз. 90 яшегез котлы булсын. Балалар, ыныкчыклар янәшәсендә куанып кына яшәгез. Yanlarına bik yaş koytmayız. Her tuğan gün sayın bu tırmaşının ığısında koynaybız. Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün osğam jılı sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Güngel bilen sina sığınam Koşular kibik durmuş küklerine Enkey kuşukların uçura Balakayım nişlep yürü deyip Bizning üçün haman burşula Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün osğam jılı sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Güngel bilen sina sığınam Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün osğam jılı sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Güngel bilen sina sığınam Bizning üçün küpüme kürdün enkey Ağır şoqlar üçün rənjime Sindən gaziz, sindən qadirdirek Bir kim yoq bit bizge bu jirde Gazizen keysinin yürekkeyin Küpümün osğam jılı sıydırgan Oralarda şoqrımlar bulsa da Güngel
Алдагы тәбрикләүебез Захир абый Галимуллинга юлланыр. 60 яшыл күпмени соң, йөзе дә аның шик түгел. Туган көнгә чын йөрәктән сәламәтлек тели күңел. Мөслим районы Исәнсев авылында туып, хәзерге көндә Азнакайда яшәүче безнең өчен бик тә кадерле булган яраткан әтиебез, тормыш иптәшем, бабабыз Галимуллин Захир Әмирҗан улына 1 гыйнварда 60 яшь тулды. Киң күңелле, ашык йөзле, ярдәмчел, туган җанлы кадерле әтиебез, сине шушы күркәм юбилеең белән чын күңелебездән котлыйбыз. Син безнең өчен һәр вакыт үрнәк әти, әниебезгә яхшы тормыш иптәше, оныкларыңа кадерле бабай да бит. Еллар узган саен без синең тырышлыгыңа, сабырлыгыңа, кешелекле һәм көчле рухлы булуыңа сокланабыз. Әниебез белән 36 ел бергә кулга-кул тотынышып, гомер сукмакларыннан атлыйсыз. Безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканыгыз, яратып, сөеп, гаделлеккә өйрәткәнегез өчен бик зур рәхмәт сезгә. Без сезнең алда баш иябез һәм мең рәхмәтләребезне җиткерәбез. Без тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызыллык китермәскә тырышабыз. Син әти безнең өчен һәрчак улы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз һәм киңәшчебездә. Син тормышта авыр чакларны җиңә килеп, балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшисең. Әтиебез, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнегез, без килгәндә кочак җәеп каршы алганыгыз, изге теләкләр белән озатып калганыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Күңелдәге теләкләрне әлбәттә менә шушылай сүз белән генә әйтеп бетерергә дә мөмкин түгел. Без сиңа мең рәхмәтләр укып, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, әниебез белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, тигезлектә безнең уңышларга сөенеп, оныкларыгызны сөеп, бәхетле озын гомер итүегезне телибез. Иебез һәр вакыт шулай ямле, ризыклы булсын иде. Безне сөендереп, әле шулай бик күп еллар бергә яшәргә язсын Ходай. Гомерне бит еллар билгеләми, яшәү дәрте булсын күңелдә. Без теләгән шатлык, бәхет әти юлдаш булсын сиңа гомергә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек сине ташламасын әти гомергә, йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Рәхмәт әти, яни барсы өчен дә без бәхетле тиксез барында. Сез зур терәк безгә авыр чакта, тормышта ямле тиксез барында. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Галия, улың Радик, кызың Лилия, киленең Альбина, киявең Эдуард һәм оныкларың Адель, Эльвина, Камил, Элина, Әмир диелде котлау хатында. Хөрмәтле Захир абый, 60 яшьлек юбилеегыз белән без дә сезне чын күңелдән тәбрик итәбез. Алга таба да Галия апа белән парлы матур тормышта, балаларга, оныкларга сөенеп, бәхеттә, мәхәббәттә яшәгез. Туган көнең синең бүген әти, картлык шатлык түгел димәле. Әни белән бергә балаларың яраталар сине беләле. Туган көнең бүген газизә диебез, кабул итсен Ходай теләкне. Безгә кирәк булып, өйгә терәк булып, яшәде йөзгә җиткәнче. Әни
üçün hər şaq buldun tərək Bizning üçün buldun gül örnek Sen bulganda yürde baxetli biz Sen bulganda dünya tügerek Tuğan günün bugün Gazizeti biz Qabul etsin Xuday dilekni Bizga kerak bo'lib uyga turak bo'lib yashadi yuziga yetgancha Yazmış degan aşı turmush jili Türlü yoqdan seni sınadi Birishmading tegizlari qoldi Shol shashlaring mang'oy sirlari Tug'an kuning bugun g'azizadi biz Qabul etsin Xudoy tilakni Bizga kerak bo'lib uyga turak bo'lib yashadi yuziga yetgancha Bizga kerak bo'lib uyga turak bo'lib yashadi yuziga yetgancha Bizga kerak bo'lib uyga turak bo'lib yashadi yuziga yetgancha Hürmetli tomoshachilarimiz, shushining bilan bizning bugungi efirimiz oxirina yaqinlashdi. Oq qorlar sizning de turmushingizga oqliqni ketirsin. Sog' bo'ling'iz. Именная ложка – безусловно отличный подарок на праздники и будни. В торговом центре Шифа заработал отдел именных подарков для самых любимых. Наши приборы смогут украсить ваш стол и послужат прекрасным подарком на долгие годы. У нас в ассортименте только качественные ложки российского производства. Также оперативно выполним коллективные заказы. Ждем вас по адресу Азнакаева, торговый центр Шифа, улица Нефтяников, 33, телефон 8 987 173 63 95. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 300 92 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42.
Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», Деканевче, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.